Дәрүшләр бистәсенең пар курамы нәкъ менә биредә кичә аздан гына фаҗига килеп чыкмый кала. Биш катлы торак йортка тагын бер катлы бина тоташкан, биредә яшәүчеләр сүзләренә караганда, балалар кичә нәкъ менә шушында уйнаган һәм кар ыргытып түбәдәге боз сөңгеләрен төшергән. Шушы боз кисәге бер баланың өстенә төшә дә инде. Күрүебезчә хәзер түбәдә боз да, кар да юк, ә менә җирдә йодрык кадәрле боз кисәкләре ята. Малайга 11 яшь. Бүген без аның әнисе белән телефон аша элемтәгә кердек. Кичә бала дуслар белән иртән якшәмбе мәктәбенә укырга барган, күңелсез хәл шуннан кайтканда килеп чыккан. Балалар башта боз сөңгеләренә каратып караган, аннары улым аны алырга дип кар көрт өстенә менгән. Шунда боз сөңгесе аның башына төшә дә инде. Бу үзенең шуклыгы һәм игътибарсызлыгы аркасында килеп чыккан хәл. Малайны шунда ук ашыгыч ярдәм машинасында ДРКБ-га алып киткәннәр, хәзер ул өйдә үзен яхшы хис итә. Баланы нейрохирург, травматолог карады, бәхеткә баш мие һәм сөяге каты җәрәхәтләнмәгән, баш арты имгәнгән, җиңелчә сыдырылган яраларын тегәсе булмады. Шуңа без аны өендә дәваланырга җибәрдек. Без дәрвишләр бистәсендәге йортларга хезмәт күрсәтүче идарәче компаниягә дә бардык. Әлеге хәлдән соң ук аларның хезмәткәрләре урынга чыккан, әмма бу бер катлы бина безнең карамакта түгел диләр. Якындагы йортларны тикшереп чыктык. Без җаваплы биналарда боз сөңгеләре юк иде. Түбәләрдән бер кем өстенә кар, боз да төшмәгән. Аларны чистартуга без хәзер зур өстенлек бирәбез. Хезмәткәрләребез шимбе, якшәмбе дә ял итмәде. Парк урамында яшәүчеләр кичә иртәнге якта биредә балаларның уйнавын күргән, ә көндез бина тирәсен руханилар чистартты ди. Нишләсеннәр инде, кая барсыннар? Монда дуврит кара җиш таптап бетерә алмыйм, монда техника җиш таптап бетерә алмый. Балаларны җыртмасыннар, юл буен думаенда, ертәдә алам думаенда. Хәзер әлеге хәл буенча прокуратура тикшерү алып бара. Бу быел республикада беренче генә кар төшү очрагы түгел. Башкаланың ботаник урамында күп катлы йорт түбәсеннән кар төшкән иде. Зыян күрүчеләр булмый. Узган атнада гына Кулагин урамында кар кертү машина түбәсенә төшәм. Автомобиль янчыла, тәрәзәсе ватыла, ишекләре кайрылам. 32 яшьлек машина йөртүчесен РКБ-га алып китәләр. Урамда кисәк җылытып җибәрү сәбәпле мондый хәлләргә әзер булырга кирәклеген Шимбәр Рөстәм Миңнеханов хөкүмәт йортындагы киңәшмәдә дә искәртте. Скопление снега на крышах, свисающие сосульки представляют опасность для граждан. Ну и мы понимаем, что снег не убрали, а если будет потепление, значит, это угроза разрушения зданий и сооружений. Обеспечить, чтобы дороги, внеквартальные проезды, переход зоны, дворовые территории, крыши домов, зданий и сооружений – все они должны быть плотно. И вот сельские населенные пункты. Түбәләрне кардан һәм боз сөңгеләреннән чистартмауга зарланып, халык контроле порталына да язалар. Әлегә 21 мөрәҗәгать буенча чара күрелмәгән. Башкала белән бер рәттән Лениногорск, Әлмәт, Яшел Үзән, Кукмара, Түбән Кама районнарында да шикаят белдерүчеләр бар. Түбәләрне, урамнарны бик начар чистарталар. Картларга, балаларга бик кыйын жирергә. А с крыш кругом сосульки висят. Нинди генә йорт түбәсенә карасаң да, барысында боз сөңгеләре, бигрәк тә ишек алларында, кайберләре 2 метрга кадәр сузылып төшкән. Кайчан гына килеп төшәр икән бу дип йөрим инде. На советской, на начальной. У меня бу якта газон юк, у меня шун куркыныч. А когда газон бар, ол ледяные глыбы прям газонга төшәләр. Ну чистартырга кирәк инде. Без ылы кешеләр инде куркабыз, анда җирп табыны бит әле хәзер. 11 яшьлек малайга боз сөңгесе беренче кат түбәсеннән төшкән. Әгәр дә өстенрәк булса, баш мие һәм сөяге каты җәрәхәтләнер иде ди табиблар. Шуңа бу көннәрдә авыш түбәле биналар янында йөрмәскә, машинаны да калдырмаска киңәш итәләр. Каршы ук төшкән тавышны ишетер өчен колакчыннарсыз йөрергә кирәк диләр. Рүзәл Шарипов, Рәмзил Гарипов, Яңгысыр каналы.